Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хайырлы кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Хезмәт һәм сабырлык таләп ителүче терлекчелек тармагында семинар киңәшмә уздырылды. Күркәм кешеләр үзеннән соң якты эз калдырып китә. Табиб Радик Бурханов истәлегенә мемориаль такта ачылды. Спортка мәхәббәт кечкенәдән уяна. Нәниләр арасында үрмәләүчеләр ярышы булды. Узган атна азагында Сатыш мәдәният йортында 2017 елның 5 айы нәтиҗәләре буенча семинар киңәшмә булып үтте. Анда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин, идарә белгечләре, хуҗалык җитәкчеләре, мал табиблары һәм башка җаваплы кешеләр катнашты. Гафур Хәсәншин 1 июньгә булган саннар, эш күрсәткечләре белән таныштырды. Аерым алганда, бу чорга район буенча 21951 тонна сөт савып алынган. Бер сыерга уртача көнлек савым 20 литр туры килә. 5263 тонна ит җитештерелгән. Шуның 1577 тоннадан артыгы терлек, 3686-сы дуңгыз ите. Бүгенге көндә 25111 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. 1458 баш ат, 40228 дуңгыз, 6901 кәҗә һәм сарык малы бар. Шулай ук бозаулар һәм дуңгызлар санының артуында уңай динамика күзәтелә. Семинарның практик өлеше Сатыш һәм Бигәнәй бүлекчәләрендә дәвам итте. Хуҗалык җитәкчесе Фәргать Саубанов эш барышы, биредәге үзенчәлекләр, малларны тукландыру һәм тәрбияләү хакында сөйләде. Сатыш бүлекчәсе көн саен 12 тоннадан артык сөт җитештерә. Бер сыердан уртача 21 литрдан артык сөт савып алына. Киңәшмәдә терлек азыгын яхшырту, тукландыруда яшел массаны арттырырга кирәклеге хакында да сөйләшү булды. Кыр эшләренең үтәлеше, сабан культураларының торышы һәм чүп бүләннәренә каршы кулланылучы чаралар хакында да фикер алыштылар. Мәктәп укучылары көтеп алган җәйге каникуллар дәвам итә. Балаларның җәйге ялын оештыруда республикада шул исәптән Саба районында да зур игътибар бирелә. Кояшкай ял һәм сәламәтләндерү лагерының 1 сменасы иң элек инглиз телен тирәнтен өйрәнүчеләрне җыйды. Гөлшат Галиакбарова сюжетына күз салыйк. Кояшкай ял һәм сәламәтләндерү лагере җәйнең 1 көнендә сәләтле балалар мәктәп укучыларын кабул итте. Балаларның яллары күңелле үтүе әйдәмәннәргә бәйле. Әйдәмәннәр без иң беренче чиратта балаларга өйдәге җылылыкны бирергә тырышабыз диләр. Балаларның җәйге ялларын файдалы, күңелле, инглиз телен тирәнтен өйрәнү безнең күзалда тотыла инде. Аларның җәйге ялларын чишенеп, күңел итәргә тырышабыз. Балаларның ялларын инде менә бу буш вакытларын 1 минутта тик тотмыйбыз. Бик күңелледер дип уйлыйм. Бөтенесенә дә рәхәт, күңелле, менә өйдәге җылылыкны бирергә тырышабыз инде. Күңел җылылыгыбызны шуларга. Ничә вожатый эшлисез? 4 вожатыйбыз бар. 4 айдаман. 3 отряд. Безнең инде монда 3нче сыйныфлар, 4нче, 5, 6, 7, 8нче сыйныфлар ял итәләр. Һәм үзебезнең менә шул сәләтле балалар мәктәбендә эшләүче укытучылар вожатый булып монда эшлибез инде, балаларның ялларын оештырабыз. Кояшкай ял һәм сәламәтләндерү лагерының ачылыш тантанасына әти-әниләр, җитәкчеләр дә килде. Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Тәхир Шәрәфиев балаларны тәбрикләде, файдалы һәм күңелле җәйге яллар теләде. Балалар татар, рус, инглиз телләрендә чыгышлар әзерләгән иде. Берничә ел биредә ял иткән балаларның да 1 тапкыр килүчеләрнең дә хис кичерешләре ташып тора. Барсына да биредә ошый. Уеннар ошый, бөтен нәрсә ошый. Теге елны мин бу лагерьга шулай килгәнем бар иде. Ошады дагы быелны тагын килергә уйладым. Монда бик кызык уеннар уйнаталар, дискотекалар була һәм физкультура. Без монда Джозеф исемле абый белән английский өйрәнәбез. Тагын төрле уеннар уйныйбыз. Миңа бу лагерь ошый, монда бөтен нәрсә бар инде. Шын лагерь куну өчен әйбәт лагерь инде. Ачылыш тантанасында лагерь флагы күтәрелде. Һәр отряд инглиз телендә чыгыш ясады. Лондон шәһәреннән килеп Казанда белем алучы Джозеф Андреев та балалар өчен үрнәк булып тора. Ул итальян, рус телләрен өйрәнә, ә киләсе елга немец телен өйрәнергә җыена. Балалар исә татар телендә өйрәтүгә алынган. Как вам здесь? Нравится?
Ребята как? Да, мне очень нравится здесь. Ребята очень вежливые, очень веселые. И, по-моему, это жалко, что в Англии у нас нет таких традиций, как лагерей летом. Да. Quyoshga yo'l ham salomatlantiruv lageri ochilishi ko'ngilli mezgillarga boy bo'ldi. Kun salqin bo'lsa-da, bolalar ko'ngilida jay edi. Ko'ngilli bayram kechalari, diskoteka, sport o'yinlari, foydali ekskursiyalar har smenada da bulashiq. Birisinden alıp aytik 22 sanatlı birinchi smena. Bizning anda bir atnalığında angliskiya smena deb olsak, ikinci atnasında bizning texniskaya tворчество smenasi. Onlar endi bizning bek kötüp algan balalarda kötüp ala turgan salat smenasi, ikinci smena. Onlar endi Quyoshga lagerin yo'g'irga deb hisoblab turamiz endi. Quyoshga yo'l ham salomatlantiruv lageri bu kunlarda esa texnik ijod bilan shug'ullanuvchilarni qabul etdi. Bolalar qo'yda nishikina yo'l etsa-da, kanikullari ko'ngilli ham imin o'tsin. Ағымдағы атнада районыбызда Бүтін Россия Суқырлар Жәмғияты Соба районы жерлі ұйышмасының отчет сайлау конференциясы узды. Тулырақ алдағы материалда. Жиылышта Соба муниципаль районы башлығы Рәис Меңнеханов, республиканың Суқырлар һәм начар күрүчеләр китапханәсе директоры Наил Сәфәргалиев һәм башка рәсми затлар катнашты. Соба районы җирле оешмасы Соба, Күкмара һәм Теләче районнарының физик мөмкинлеге шикләнгән кешеләрне берләштерә. 3 районнан 314 әгъза исәптә тора. Безнең конференция ел сайын үткәрелеп килә. 5 елга бер тапкыр отчет сайлау конференциясы булып уза инде ул. Ел сайын инде без үзебезнең оешманың эшчәнлеге турында нинди мероприятияларда катнашканнар, нинди мероприятиялар уздырылган, нинди спорт мероприятиялары уздырылган, менә шул турыда бөтен информацияларны инде менә шул җыелышта сөйлибез. Республиканың Суқырлар һәм начар күрүчеләр китапханәсе директоры Наил Сәфәргалиев соңгы арада булган үзгәреш, яңалыклар хакында бәян итте. Безнең 26 майда без презентация ясадык. Анда синтезатор речи дигән нәрсәне оештырдык без татар телендә, ки синтезатор ки бөтен мәгълүматны экранда, компьютер экранында, аннан соң электрон варианттагы текстларны укый, күрмәүчеләр өчен тавыш белән. Ул аның тавышын без Талгат Хаматшин дигән безнең Казан радионың дикторын алдык инде. Менә шуның тавышы белән ул матур иттереп текстларны һәр татарча укый. Без ул беренче тапкырына дөньяда без эшләдек. Татар телендә әле синтезатор эшләнмәгән иде. Бу бик мәгълүмат инде хәзер бик бөтен җирдә тарала, халык белә. Без аны күрмәүчеләргә бушка бирәбез, аны белән күрмәүчеләр файдаланып, шул текстларны укый алырлар инде, кеше кирәкми. Аннан соң студентлар, күрмәүче балалар, мәктәптә укучылар, студентлар, ул текст белән, синтезатор белән компьютерда текстларны баса аларлар, секретарда кирәкми була, хат язасы булса, я доклад язасы булса, аның белән менә яза алалар. Хәзер без күрмәүчеләр өчен, начар күрүчеләр өчен китапларны рәвештә эшлибез. Бер айча бармак белән укырга, начар күрүчеләр эре хәрефләр белән, хәзер бөтен дөньяда эре хәрефләр белән баса торган китаплар килеп чыкты. Чөнки күрмәүче начар күрүче кешеләр бик күп. Алар өчен менә бик күп китаплар хәзер без эшлибез татар телендә. Аннан соң аудио форматта эшлибез инде без аны электрон вариантта, аны менә синтез речи белән тыңларга булачак, компьютердан шунда ук менә нитмичә Талгат Хаматшинның тавышы белән укый торган ул. Аннан соң була инде артистлар безнең дикторлар язган китапларыбыз студиябызда, шул татар китапларын. Бу татар китапларын без бөтен Россия күләмендә чит илләргә дә таратабыз. Ул китапларны безнең Татарстанда 4000-га якын укучы күрмәүчеләр файдаланалар белән Россия күләмендә, анашың СНГ күләмендә бик күп кешеләр файдалана. Ул китапларны без хәзер Мәскәүдә бар безнең Логос дигән китап китапханә түгел инде ул оешма. Анда без үзебезнең китапларны аудио форматта куябыз. Күрмәүчеләр үзләренең плеерларыннан, ниләреннән аны алалар да иләрендә генә утырып
скачивать итеп дип әйтәбез инде буны скачивать итә. Безнең татарлар менә әйтик, Татарстанда гына түгел, Украинада, Белоруссиядә, чит илләрдә, Финляндияларда шул китапларны хәзер алалар да интернеттан һәм тыңлыйлар татар телендә, саф татар телендә, матур телендә язылган. Шуңа күрә безнең һәр татарлар файдаланучы безнең китаплар белән географиясы да бик каты киңәйде. Халыкларда күп кешеләр шулай укый башлыйлар. Һәр синтезатор булгач инде аларга без синтезаторларны бөтенесенә бирәчәбез бушка. Ул файдалы алар белән файдаланып, безнең татар кешеләре чит илләрдә дә үз туган телендә өйрәнергә мөмкин, аларга татар телен өйрәнергә һәм татар телендә китапларны, мәгълүматны алырга. Җәмгыятькә эшне алып бару өчен һәр вакыт матди ярдәм таләп ителә. Бүгенге көндә алар иганәчелек күрсәтүче район җитәкчелегенә, Линда җәмгыяте, Шәмәрдән ашлык кабул итү предприятиесе, Трак коммуналь хуҗалык, Кукмара металл савыт саба заводы, Саба тәрәзәләре һәм башка оешма предприятиеләргә, шәхси эшмәкәрләргә чиксез рәхмәтле. Җыелышта күп төрле мәсьәләләргә тукталу, аларны чишү юллары эзләнде. Район башлыгы Рәис Миңнеханов Сукырлар җәмгыятен якын киләчәктә яңа урынга күчерү буенча эш башланырга тиешлегендә хәбәр итте. Соңыннан юбилейларын билгеләп үткән өлкәннәребезгә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Балалар иҗат үзәгенең еллык эш планы нигезендә Сәләтле балалар интернат мәктәбе базасында чираттагы мини-мастер конкурсы булып үтте. Бәйгедә Саба районы мәгариф учреждениеләрендә белем алучы укучылар катнашты. Бәйгедә 7нче сыйныфтан алып 10нчы сыйныфка кадәр булган егет-кызлар осталыкта көч сынаша. Монысының үзенчәлеге шунда. Узган конкурслардан аермалы буларак, яшь мастерлар нәрсә иҗат итәчәген үзе уйларга тиеш. Егетләр гильзалардан танк, пароход, үй, яктырткыч һәм башка төрле әйберләр ясаса, кызлар фетр ярдәмендә берсеннән-берсе матур кул эшләнмәләре барлыкка китерә. Biz менә уку елы дәвамында мин мастер конкурсын үткәреп килдек инде. Бу конкурс безнең бүген үткәрәбез без 4нче этабын. 4нче этап бу инде җәйге каникул чорына туры килә торган этабы. Димәк, эш этабы аның шулай ук инде көзге, кышкы һәм язгы каникул көннәрендә булды. Һәм инде балалар аны уңышлыгына үтәп, үзләренең эшләрен тәкъдим иттеләр. Без аларны бүләкләп киттек. Biz аларның эшләреннән бик канәгать калдык. Һәм бүген дә инде әлбәттә шушындый тәэсирләр белән кайтырбыз дип уйлыйм. Бүген исә малайлар безнең уйлап табучылар изобретательство циклы буенча эшләячәкләр. Монда инде алар менә төп шушы нигезе итеп, шушы эшләренең нигезе итеп гильзалар аларга дип әйтелде инде. Шушы гильзаларны алар нинди дә булса, мәсәлән, мотор куепмы, яисә батареялар беләнме, электричество белән тоташтырыпмы, нинди дә булса уйлап табу циклы буенча эшләрен безгә тәкъдим итәчәкләр. Кызлар исә, кызлар безнең фетрдан эшләячәкләр. Монда да инде без аларга үзләренең фантазияларын эшкә җыеп эшләргә дигән тәкъдим бирдек. Фетрдан димәк алар нинди эш тәкъдим итә алар, нинди кул эше тәкъдим итә алар фетрдан. Шулай ук инде алар аны бизәкләп, нинди булса картина нигезендә башкаралармы, яисә инде шкатулкалармы, монсы инде аларның фантазияларыннан тора. Бүген әлбәттә алар бәяләнеп китәчәк. Бүген инде шушы мин-мастер конкурсына еллык йомгак ясалачак һәм җиңүчеләр билгеләнәчәк. Киләсе елга да шушы эш тәкъдим итә, дәвам итәр дип уйлыйбыз. Әлбәттә инде яңа идеялар һәм яңа тәкъдимнәр, яңа максатлар белән. Тимершык урта мәктәбеннән килгән Ислам Галәветдинов гильзалар белән эшләүдә тәҗрибәм бар. Мондый материал куллану безнең өчен бик тә кызыклы ди. Бүген тренинг приборның әйберен ясыйм. Аның өчен безгә шундый фонарь һәм аңа гильза тотылган. Фанер менән шушы фанерга урнаштырам. Батарейкалар, сыбыклар һәм шундый кирәк приборлар. Мондый әйберне ясап караганың бар име? Әйе, бар. Ничек килеп чыкты? Эшлим дә бар, әйбәт үзе. Ничәнче тапкыр ясадың? Мәктәптә беренче тапкыр ясап караган, да инде конкурска киттем. Файдаланасыңмы соң булай уйнаганда? Файда уйнаган юк үзе. Булат Нуриәхмәтов Килдебәк урта мәктәбеннән конкурста светильник, ягъни яктырткыч ясарга ниятли. Әлеге эш шулай ук җиңелләрдән түгел. Иң элек рассам вазифасын башкарып, агачка эскизын ясыйсы, аннан соң игътибар белән кисәргә кирәк. Бу конкурска беренче тапкырына килмим, мондай конкурсларда эш катнашам, технология фәннәрен яратам. Минем укытучым Ринат Абдулович технологияны укыта. Без аның белән күп конкурсларга бардык.
Бу конкурста мәсәлән светильник ясамакчıyım, абажурлы светильник була ул. Аны без менә шундый патроннардан ясыйбыз. Кәефем әйбәт, җиңергә дип килдем. Мин мастер конкурсының төп максаты балаларда кул эшләренә булган сәләтне тагы да үстерү һәм камилләштерү. Бәйгеләрдә алар бер-берсе белән очрашып, сөйләшеп кенә калмый, конкурентлыкка булган сәләтен дә үстерә. Бар осталыкларын югары дәрәҗәгә күтәргән очракта призлы урынга ия булу мөмкинлеге дә арта. Сыйныф бүлмәсендә кызлар тыныч кына фетр материалыннан берсеннән-берсе матур әйберләр иҗат итә. Бу материалны куллану кул эшләре осталары арасында киң таралган. Карап торышка гади генә материал кебек тоелса да, оннан гаҗәеп матур курчаклар, аксессуарлар, уенчыклар һәм хәтта китаплар да ясарга мөмкин. Сәләтле балалар мәктәбе укучысы Галия Закирҗанова конкурста курчак ясап карарга булган. Иде кеше ясап караган инде. Килеп чыгарга тиеш. Тагы нәрсәләр ясап караганың бар? Кул эшләреннән инде менә нәрсәләр кызыксындыра сине? Мин беренче сыйныфтан 5нче сыйныфка кадәр Гөлнар устамны йөргән идем. Анда инде ул безне тегергә, фетрдан эшләргә, гилаширование өйрәткән иде, бәйләргә өйрәтте, шигергә. Бүтәнсенә эшләп караган бар инде. Бай. Бүтән Россия олимпиадасына барып кайттым. Куркыныч түгел. Конкурсның нәтиҗәләренә килгәндә егетләр арасында беренче урынны яктырткыч ясаган Килдебек урта мәктәбе укучысы Булат Нури Әхмәтов, кызлар арасында панно иҗат иткән Мишән төп мәктәбе укучысы Айзилә Гарифуллина яулады. Бу заманда юл йөрү кагыйдәләрен һәм билгеләрен белмәү кешенең үзенә зур зыян салырга мөмкин. Балаларга кечкенә вакыттан ук юл йөрү кагыйдәләрен аера белергә өйрәтү бик мөһим. Шуңа күрә мәктәпкәчә яшьтәге балалар учреждениеләрендә эшләүчеләр моңа бик зур игътибар бирә. Тулырак алдагы хәбәрдә. Балалар иҗат үзәгендә шушы көннәрдә балалар бакчасы тәрбиячеләре һәм мәктәпкәчә укыту учреждениеләрендә балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү буенча Яшел ут смотр конкурсына йомгак ясалды. Конкурс 2 төрле юнәлеш буенча үткәрелде. Балаларны дөрес йөрергә өйрәтү буенча иң яхшы тәрбияче һәм иң яхшы мәктәпкәчә укыту учреждениесе. Әлеге юнәлешләр үзләре 2-3 номинациядә үтте. Беренчесе иң яхшы презентация демонстрация, иң яхшы театральләштерелгән тамаша номинацияләре булса, икенче юнәлештә 1 яшьтәге һәм төрле яшьтәге дигән номинацияләр булды. Безнең конкурсларыбызның әйтик максатлары шушы безнең юлда килеп чыга торган юл хәрәкәтләрен әзәйтү балалар белән катнашында инде. Менә безнең ай сайын диярлек конкурслар уздырылып тора. Менә бу балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә. Без инде күбрәк балаларга билим бирергә тырышабыз. Аларны шул конкурслар, уеннар аша әзрәк привлекательрә тырышабыз инде. Алар менә елдан-ел күбрәк безнең катнашучылар кызыксыналар диясе килә. Шулай ук менә балалар бакчаларында инде безнең күбрәк целенаправленно йөрибез инде шушы именно мәктәпкә барганда уже белеп барсынга. Менә безнең мәктәптә укыган балалар безнең инде республика күләмендә дә катнашалар, безопасный колесога менә барып кайттылар. Без инде сборны ясаган идек, беренче авыллардан җыеп, алардан барып кайттылар. Менә шундый конкурсларда безнең районыбызның данлы сакларга әзерләргә без инде балаларны кичкенәдән үк әзерләргә тырышабыз. Һәрбер номинациядә җиңүчеләрне критерийлар буенча билгеләделәр. Беренче юнәлештә барлыгы 18, икенчесендә 23 балалар бакчасы бар иде. Саба Шәмәрдән һәм авыллардагы балалар бакчалары аерым каралды. Ай башында Шәмәрдән участок шифаханәсендә Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы 30 елдан артык кешеләрнең сәламәтлеге сагында торган Шәмәрдән участок шифаханәсенең баш табибы булып эшләгән Радик Бурхановның исемен мәңгеләштерү максатыннан мемориаль такта ачу тантанасы булды. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Районыбызда табиб исемен горур рәвештә күтәреп йөрткән Радик Әхмәт улы Борханов, әгәр исән булса, җәйнең беренче көнендә үзенең туган көнен билгеләп үткән булыр иде. Кызганычка каршы каты авыру аны арабыздан мәңгелеккә алып китте. Һәркем аны белемле, мәрхәмәтле, кеше күңелле кеше иде дип искә ала. Безнең күңелдә дә ул нәкъ менә шулай сакланып калды. Шәмәрдән участок шифаханәсен үстерү, андагы эшне дөрес итеп оештыру өчен хезмәтен дә, белемен дә кызганмаган баш табиб
волейбол. Мемориаль тактаны ачу тантанасына аны якыннан белгән җитәкчеләр, үзе белән кулга кул тотынышып эшләгән коллектив, яраткан гаиләсе һәм хөрмәт иткән кешеләр килгән иде. Иң элек Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов сүз алып сөйләде. Радик Әхмәтулланың бүген туган көне. Ул безнең районыбызда үзенчәлекле бер җитәкче иде. Үз сүзен әйтә торган, үзенчә эшли торган. Инде менә бу Шамардан больницаның бүген көндәге күренеше, күбелеше аның эше. Уланы ничек булса да сакларга, ничек булса да яңа төр эшләрне булдырганда ул актив торганы булды. Инде аның сыйфатлы тотышы буенча да үзенчәлек караш, үзенчәлек ярдәм көтү генә түгел, ничек булдырды, шуның белән тырышты. Үзенең профессиональ эшеннән башка өстәмә ул бүтән төр халык куллану буенча, медицина буенча куллануларны өйрәнде, чит илләргә хәтле чыгып, һәм инде безнең менә монда арабызда торучылар, аларның үзенең шуның шифасын күргән кешеләр. Мин дөресен әйтим, мин үзем дә бик күп мөрәҗәгать иттем аңа, һәм инде шул вакытта миңа кемдер залларга керсә, үзен тазалау буенча һәр вакытта аның янына җибәрә торган булдым. Бик күп халык аның шифасын күрде. Халык алдында район үзәк шифаханәсе баш табибы Марат Юсупов, Шәмәрдән участок шифаханәсе баш табибы Нәҗип Мөхәммәдияров та чыгыш ясады. Под управлением и непосредственным участием Бурганова в районе сделано очень многое. С 2005 по 2017 год произведен ощутимый вклад в развитие здравоохранения района. В 2005 году начинает работу межрайонное отделение гемодиализа, обеспечивающий диализной помощью северный регион Татарстана и соседний регион, соседней области. В 2006 году открывается на базе Шамарданской участковой больницы геронтологический реабилитационный профилакторий «Надежда». В 2009 году в рамках государственной программы обеспечения препаратами крови и компонентов запущен плазмоцентр. В 2012 году на площадях данной больницы организуется деятельность межрайонного центра глазной хирургии, оснащенный современным оборудованием, позволяющим выполнять операции высочайшего уровня сложности. Данные достижения, естественно, не остались незамеченными. Я, будучи преемником данного учреждения, данной больницы, буду прикладывать все усилия для сохранения всего того, что было вложено самим Радик Ахметовичем. Всем большое спасибо. Радик Ахмет улы табиб булуы белән бер рәттән җырны, музыканы, әдәбиятны, сәнгатьне яратучы иҗади кеше иде. Якын дусты композитор Рөстәм Зарипов та аның хакында бик күп җылы сүзләр яңгыратты. Мемориаль такта элү табибның исемен мәңгеләштерү өчен аның тормыш иптәше, уллары бик тырышып йөри. Ярдәм күрсәткән җитәкчеләргә, коллегаларына һәм дә якын иткән кешеләргә рәхмәтләре чиксез зур аларның. Мин бүгенге көндә бик зур дулкынларны кичерәм. Чиксез рәхмәтле, аны искә алып, сагынып килүчеләргә, туганнарга, дусларга, хезмәттәшләргә, районыбыз җитәкчеләренә аларны бик зурлап, менә шушы тарихи вакыйганы оештырдылар. Зур рәхмәт әйтәсем килә барсына да. Радик Ахметович турында да. Радик Ахметович бу больницада, шифаханәдә 30 елдан артык эшләде. Шуның 12 елын баш табиб җитәкче ролендә. Аның монда эшләгән хезмәте бик зур. Аның истәлеге менә шушы биналарда бик яхшырды бит инде, биналар ремонтлар ясалды. Шуларда саклана инде, гөлләрдә менә безнең бакчабыз җәй көнендә больницабызның бакчасы гөлгә батып утыра инде. Бик күп гөлләр үстергә яратадыр инде ул. Аннары җырларында менә бөтенесе сакланды инде. Ул мәңгелек сакланачак инде. Киләчәк буынга да шулай барып ирешсен иде. Истәлек тактасы өстендәге ак япманы җитәкчеләр табибның 2 улы белән бергә алды. Бу мизгелләрдә һәркемнең күңеле тулып, күзләр яшькә чыланды. Радик Ахмет улының матур һәм онытылмас эшләре барыбызга да мәгълүм. Аның гомер юлы моңлы бер җыр булып күңелләрдә озак сакланыр. Саба спорт комплексында күңелле һәм үзенчәлекле спорт чарасы үрмәләүче сабыйлар арасында Саба районы чемпионаты узды.
Әлеге бәйрәм ярышлары халыкара балаларны яклау көненә багышланды һәм әлеге бәйге традиция рәвешендә районыбызда ел сайын үткәрелә. Нәниләр өчен оештырылган спорт чарасында 7 айлык баладан алып 3 яшькә кадәрле сабыйлар катнашты һәм алар өчен кызыклы ярышлар үткәрелде. Бәйрәмгә килгән һәркем, катнашучы сабыйлар һәм аларның әти-әниләре дә көч биреп торырга килгән туганнары да позитив хис кичерешләр алды. Балалар булган җирдә һәрвакыт күңеллелек хөкем сөрә. Инде бәйрәмнең ачылу һәм бүләкләү өлешләрендә Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов үзе шәхсән катнашты. Җиңүчеләр 6 яшь үзенчәлегендә билгеләнде. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең каналда калыгыз. Кичләрегезнең күңелле үтүен телибез.